Кем бер янса, ун дөрләргә, ун янырга кирәк безгә. Тормыш дигән халыкара Сабантуйда батыр булып кала алырга кирәк безгә. Рәхмәт. Рәхмәт, Равил Әхмәтович. Хөрмәтле туганнар, биредә безнең Ренат Сафиевич, Ренат Мөхәммәдиев утыра. Аның турыда бер-ике кәлимә сүз әйтеп китәсем килә. Мин Язучылар берлегенә кабул ителгәндә Ренат Сафиевич рәис булып эшли иде. Мин Язучылар берлегенә аның урынбасары булып килдем. Ул мине эшкә өйрәткән кеше, язучылар белән эшләргә өйрәткән кеше, кунак каршы алырга өйрәткән кеше, бик күп әйберләргә өйрәткән. Бер яклап әйтсәм, укытучым дисәм дә, бер дә ялгыш булмас. Үзебез беләбез, Ренат Савич бүгенге көндә Мәскәүдә яши, татар дөньясын яктырта, гәзит чыгара. Без аңа аның өчен дә зур рәхмәтле. Ул безнең, барыбыз да беләбез, Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы икәнен һәм алай гына да түгел, ул безнең язучыларның идарә әгъзасы да. Хәзер мин микрофонны Ренат Сафиевич сезгә тапшырам. Татарстанның акыллы хокук иясе. Монда минем хәл башкаларның барысына караганда да авыррак. Чөнки алар барысы да шагыйрьләр һәм драматург, һәм шуның өстенә менә дигән тавышы бар, матур итеп татар халык җырларын да башкара белә Данил. Мин бии дә белмим, җырлый да белмим, шигырь дә сөйли белмим. Ләкин, шуңа да карамастан, бу, әйе, бүген шушы дусларым, 50, мәсәлән, Ринат Мәгъсүмовичны белгәнемә, минем хәзер 54 ел, 53, 54 ел. Чөнки мин укыган мәктәпкә ул Яшь ленинчы газетасында эшләгән корреспондент булып килеп, минем беренче шигырьләремне алып киткән кеше иде. Һәм бер хикәямне. Шуннан соң минем беренче тапкыр Яшь ленинчыда, Казанда, әле мин Казанны күргән малай түгел, Яшь ленинчыда хикәям басылып чыкты, Дүрт олтан дигән. Мин аны яттан сөйли алам бүгенге көндә дә. Ләкин, кызганычка каршы, сюжеты минеке булса да, Аны Ринат Мәгъсүмович яңадан язып чыккан иде. Дөресен әйтергә кирәк. Һәм мин аны әле дә китапларга керткәләп торам. Ләкин һичкайда Ринат Мәгъсүмович моны язышты дип язганым юк. Шуңа шуңа күрә бераз колагым да кызарып куйды. Менә монда чынлап та минем өчен бик якын кешеләр. Данил үзенең фикерләрен әйтте. Мин дә Данилны эшлекле булган өчен, туры сүзле булган өчен, Кыю булган өчен, талантлы булган өчен хөрмәт итәм. Ә Роберт Мөгаллимович белән без өч ел тулай торакта, студентакта бер бүлмәдә яшәдек. Роберт күрше караватта шигырь язадыр иде дә, беренче булып миңа укый иде. Мин инде бик белдекле буларак мактый идем, кайвакытта тәнкыйтьләгән чаклар да булгандыр. Дөресен әйткәндә, Робертның җырларын, шигырьләрен мин бик яратам. Һәм һәрвакытта яраттым. Арабызда төрле чаклар булганда да мин бервакытта да Роберт Миңнуллинның шигырьләрен үзем өчен ят итмәдем. Чөнки алар рухи яктан җаныма һәрвакытта якын булды. Чөнки Роберт халык арасыннан чыккан. Мин аның әнисен күреп киләм, туганнарын беләм. Туган авылымда кат-кат булганым бар, Сабан туйларда булганым бар. Дөресен әйткәндә, Роберт халык шагыйре исем бирелүенә мин чын күңелдән куанам. Һәм Роберт бүгенге чыгышыңны да рәхәтләнеп тыңлады. Синең белән янәшәдә Равил Фәйзуллин утыра. Равил Фәйзуллин ул әдәбиятка бер легенда булып килеп кергән шагыйрь. Менә үзе оныткандыр инде ул үзенең шигырьләрен. Мәсәлән, бәлки үзе дә укыр искә төшерсә. Өлгергән бодай кырыннан кыз бала йөгереп үткән, йомрыланган тезләреннән бодайлар чәч, орлыклар чәчрәп киткән. Күз алдына китерегез әле. Шушы кызга гашыйк булып яшәдем мин озак еллар буе. Ләкин Равил Фәйзуллин аның кем икәнен әйтмәде. Менә шагыйрьнең бөтен осталыгы, ул рифма ясау гына шигырь язу түгел. Равил Фәйзуллинның Башны салларга салып китәргә иде агып дип башланган шигырен кем генә белми. Равил абый, бу шигырьләрне сез ешрак укыгыз. Чөнки чын шигырь бервакытта да картаймый, чын шигырь мәңге яшь була һәм мәңге яши дип саныйм мин. Һәм минем беренче тәнкыйть мәкаләләремдә Равил Фәйзуллин иҗатын олылап язылган иде үз вакытында. Янәшәмдә, әйттем бит, Ринат Мәгъсүмович утыра. Дөресен әйткәндә, Казанны күргәнче, ул үзе Түбән Ушмы мәктәбенә Мамадыш районына килеп, шулай итеп, әдәбиятка әйдәп чыккан кеше. Мин үзем математик булырмын кебек иде, Роберт Искәндәрович, чөнки төгәл фәннәрдән билгеләрем бик яхшы иде. Ә Тел, әдәбият мәсьәләләренә нигәдер игътибар җитми иде гуманитар фәннәргә, ләкин тора-бара шул юлда китеп барылды. Ринат Мәгъсүмовичның да, менә мин, Ринат Мәгъсүмович, бик тә телим сезнең Өянке монологы дигән шигырьне зинһар өчен шушы аудиториядә бүген укуыгызны телим. Чөнки Ринат Фарисның иҗаты искиткеч тирән фәлсәфи мәгънәгә ия. Ул шулай ук татар халкының үзенчәлекле бер рухын һәм татар әдәбиятында яңа бер сүз әйткән һәм һәрвакытта яңа сүз әйтергә омтылган зур шагыйрьләребезнең берсе. Һәм аның бүгенге көндә Россия Федерациясе Президентының Мәдәният мәсьәләләре буенча комиссиясендә әгъза булып утыруы да, мин уйлыйм, татар халкы өчен, татар әдәбияты өчен зур горурлык булырга тиешле. Бүген мин барыгызга караганда да бәхетле, чөнки Казаннан 50 ел бергә аралашып яшәгән дусларым килде, остазларым килде, каләмдәшләрем килде. Шуңа күрә Аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә һәм барысына да иҗат бәхетләре телим. Рәхим итегез. Ринат Сафич бик урынлы, бик дөрес әйтте. Шагыйрьләргә менә мондый очрашуларда бик рәхәт аларга. Чыгалар, шигырьләрен укыйлар, аларның сүзләренә язылган җырлар җырланыла. Әмма ләкин прозаикка, драматургка чыгыш ясарга мондый җирләрдә кыенрак. Бер үзең бит инде чыгып спектакль уйнап булмый, актер булсаң да шулай бит. Шуңа күрә дә мин бик сагынам арабыздан киткән язучыларны, Мөхәммәт абый Мәһдиевләрне, шул ук вакытта Гомәр абый Башкировларны, Аяз абый Гыйләҗев, Гариф Ахуновларны. Гариф Ахунов һәрвакытта да тамада булырга яратадыр иде. Мәҗлесләр, шушындый кичәләрне алып бара торган иде һәм әйтә торган иде. Тамаданың ике хокукы бар, ул ике тапкыр чыгыш ясарга, ике тапкыр тост әйтергә аның мөмкинчелеге бар дип. Шулай булгач, мин дә бүгенге мәҗлеснең тамадасы, шулай бит? Тамада дип атарга була. Инде сезгә тагын бер музыкаль номер, ни өчен дигәндә, безнең әле бик күп вакытыбыз бетмәде. Аннары инде минем җырдан соң мин авыр, зур, дәртле, көчле әдәбиятның танырына сүз бирәчәкмен. Бульдозер. Татар халык җыры олы юлыннан тузаны. Бик матур, җылы кичә бара. Әдәбият кичәсе. Милләт кичәсе. Тагын милләтебезнең олуг бер аксакалына, әдәбиятыбызны барлап баручы, татар халкына гына түгел, Россия халкына үзенең исеме белән, җисеме белән билгеле булган Россия дәүләт бүләге, Татарстанның Тукай бүләге премиясе һәм безнең халык шагыйре Ринат Хариска сүзне бирәм. Ринат абый. Хөрмәтле дуслар, сез сизеп торасыздыр инде, бу өстәлдә, өстәл янында утырган бөтен кеше дә юбиляр. Бер мин генә юбиляр түгел. Әмма ләкин ничектер бер юбиляр буласы килә. Әмма ләкин минем үземнең бер кызыклы дәрәҗәм бар бу өстәл тирәсендә. Уңнан сулга уксаң да, сулдан уңга уксаң да, ике җиделе. Миңа арттан алга уксаң да 77, алдан артка таба уксаң да 77, мин дә күпмедер дәрәҗәдә юбиляр. Минем якын дусларым, менә биредә ничектер шулай җыелдык без. Чынлап та, бер-беребезне гомер буе беләбез. Гомер буе бер-беребезнең иҗатын ихтирам итәбез. Бер-беребез турында мактап та, күпмедер дәрәҗәдә тәнкыйть сүзләре әйтеп яшәгән һәм яшәгән кешеләрбез һәм бүгенге көндә дә нәкъ шулай яшәп киләбез. Барыбыз да татар әдәбиятын күпмедер дәрәҗәдә йөрәгебезне, йөрәгебезнең канын кушып кайгыртырга тырышабыз. Татар теленең үсешен телибез, ныгуын телибез, татар милләтенең яшәешен матурайтасыбыз килә. Чөнки әдәбият, ул үзе бер дәүләт. Мостай Кәрим әйткән, Мин аның урысча әйтүен генә хәзер хәтеремдә, Литература, это духовная держава нации дигән. Милләтнең рухи ватаны, рухи дәүләте дип әйткән. Чынлап та, әгәр.